Assalamu alaikum dostlarım. Sizni ko'ruvman men bek dahshatman. Bugun bizda qonaqda Zinnur hamda endi Amina. Dostlarım, kayflaringiz nechuk? Evet, bek yaxshi. Bolalar, siz ustolda narsalar ko'rasiz? Qo'shi, to'qimalar, turli to'qimalar, jipler, yavalaq, dürüst. Әлігі әйбірлер барысы да тоқымадан ясалғаннар. Біз киген матур-матур киімнер де тоқымадан тіккеннер. Дәрісімізні бүгін тоқымаларға бағышларбыз. Біз сіздің білен 9-шы ғасырның орталарына келіп түшәрбіз. Yolыбызны Müslüman Испаниясына тұтайық. Сіз әзірме? Алайса, қолларını қойдық, хәмді енді кеттік. Біз келіп жеттік. Бүгін мен сізге тоқыманың тарихы турында сөйлермін. Балалар, сіз тоқымалар турында нәрселер білесіз? Зиннур? Киімнер тігәлері, бек яқшы, тағы да? Диван, кресло, yumşaq урындықлар, мендер, юрғаннар ясыйлар. 9-шы ғасыр орталарында Müslüman Испаниясы тоқымалар ясау бойынша бек танылған ил була екен. Аның тоқымалары йырақ илләргә тарала. Испанияның бір Кордова шәһәрендә генә 3000 һөнәрче килем, мендәр, ефәктән фәрдәләр, яулыклар эшләгәннәр. Ауропадағы аяк киеме ясаучыларға күндә эшкәртеп сата торган булганнар алар. Испанияның Куэнке шәһәрендә йоннан сыйфатлы юрганнар һәм матур бизәкле туқымалар ясаганнар икән Зиннур. Йоннан намазлык, өстәлгә ябып куя торган ашъяулык, идәнгә җәеп куя торган киләмнәр кешеләрнең өйләрен бизәгәннәр икән. Көн чыгышка таба Урта диңгез буйлары ярларында туқымадан кием һәм өй эшенә кирәкле әйберләр ясаганнар. Шәһәр үзәкләрендәге бай сарайларны бизәкле киләмнәр белән тутырып куйганнар. Киләмнәрдән кала, төсле юрганнар һәм бик матур фәрдәләр дә күп булган. Ул вакыттагы кешеләр менә мондый валикларга сөялеп утырганнар. Алар шулай ук төрле төстәге туқымалар белән тышланган булган. Ислам дөньясындагы һәр кеше төрле материаллар сатып ала алган. Айрыша йон һәм киндер туқымаларны бик күп чыгара торган булганнар икән. Сурия һәм Палестина җирләрендә күп иттереп мамык үстергәннәр. Ауропага да мамык көньяк Испания аша керә икән. Кайбер шәһәрләр үзләре чыгарган туқымалар белән танылалар. Мәсәлән, Шираз шәһәрендә оста итеп йон әйберләре эшләгәннәр. Хузестан җирлеге кәҗә һәм дөя йоныннан ясалган туқымалар белән бик танылалар. Харасан өлкәсендә диваннар өчен иң яхшы тышлыклар, Тир шәһәрендә искиткеч киләмнәр, Бохарада намазлыклар, Герат шәһәрендә алтын чатмалар ясаганнар. Нинди искиткеч туқымалар уйлап тапканнар, шулай бит балалар? Дуслар, бүген біз сезнең белән менә шушындый матур туқымалардан ябалак балаларын ясыйбыз. Менә безнең ябалак. Без аны алдан ук ясап куйдык. Инде нәрсәләр безгә кирәк була? Джинсы кисәкләре, төрле төстәге туқымалар, жип һәм дә инде ябалак рәсеме. Дусларым, мин сезгә алдан ук менә шушындый ябалакларны тегеп куйдым. Һәм инде бүген безгә аларны бизәргә кирәк булачак. Менә шушындый төрле төстәге туқымалар белән. Әйдәгез, балалар, сез әзерме? Әзер. Алайса, башлыйбыз.
Дусларым, эшебезне без тәмамладык. Әйдәгез әле карап китик. Әминә, күрсәтәр үзеңнең ябалыгыңны? Ох, бик тә матур килеп чыккан. Афәрин. Зиннур, әйдә әле үзеңнең ябалыгыңны күрсәт. Син монда нинди төсләр кулландың? Сөйләп үт әле. Кызыл, сары, ак. Кызыл, сары, ак. Бик яхшы. Дуслар, үйегезгә кайткач, энеләрегезгә һәм дә инде сеңелләрегезгә тукыманың тарихын сөйләрсез диеп мин ышанып калам. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.